Тыныш, рәхәт, җәйнең иң матур мул вакыты. Яңа очрашулар бәхетле мизгел. Гомумән, әлеге хисне һәркем үзенчә аңлый. Кемгәдер ул гаиләдә, кемгәдер балада, кемгәдер туган авылында яшәү үзе бер бәхет. Хәзер без Татарстанның Әтнә районында, Казан арты Бәрәскә авылында. Бу авылны күптән күрәсе килеп кызыгып йөридек инде. Билгеле, Татарстанда төзек, муллыкта яшәүче кыскасы данлыклы авыллар байтак. Ә менә Бәрәскә барсыннан да аерылып тора. Былай караганда аның шаулап торган урманнары да, балык мыжлаган күлләре, байбаклар патшалык иткән таулары да юк. Әмма ул барыбер үзенә тартып, күңелне ымсындырып тора. Моның сире нәрсәдә соң? Шуны ачыклар өчен килдек тә инде без бу авылга, аның халкы белән аралашырга. Узакламый бу җирлекнең тарту көченең сиренә төшенербез. Авыл буйлап йөргәндә иң беренче күз юлларына төште. Тыкрыкларына кадәр яхшы итеп салынган. Төзек, бизәлгән йортлар, биек капкалар, авылның үз йөзе бар. Ә менә капка төпләрендә утыручы ак яулыклы әбиләр татар авылларының күрке инде. Бәрәскәнең үткәнен беләсең килсә, аларга сүз кату җитә. Без шулай иттек тә. Бәрәскә авылында тагын бер бик матур тарихи истәлекле урын бар. Менә шушында 7 урыннан чишмә чыккан. Әгәр җырларда җырланган 7 чишмәне күрәсегез килсә, Бәрәскә авылына килегез, Акый чишмәсе янына. Менә минем монда менгәнгә 54 ел хәзер. Мин шул әбиләрдән генә сөйләшеп беләм инде. Монда әнә теге аланлыкта менә бу нигез барма, шунда торган булган Акый бабайлар, шуннан алар менә шушы аланлыкка төшеп җырт салганнар. Монда мондый жалгалар, җырымтыклар бер нәрсә дә булмаган. Шунда салганнар төшеп, аларны эчәрләренә бер дә су булмаган. Шуннан Акый бабай әйткән, туктале, монда чишмә казып карыйм әле мин дигән. Шуннан чишмә чыккан. Бәрәскәнең сулары да шифалыдыр, изгедер. Кайыннарын сагынып кайтам, чишмәләре көзгедер. Бәрәскәнне сагынып кайтам, аерылып китәмен дә. Сөйгән ярым өзелеп китә, Алатау итәгендә. Сөйгән ярым өзелеп китә, Алатау итәгендә. Тәмле суы бик изге. Менә аның 7 урыннан Менә 7 урыннан чыкканын анын безнең бабай Илгизгә әйткән. Илгиз әле анда 7 җирдән дигән, су чыгачак дигән. Илгиз әйтә, чыннан да ди, кара әле ди, Хайдар абый әйткән, 7 җирдән су чыга дип әйткән. Безнең чишмә карап утырабыз, безнең шикелле чишмә бер җирдә дә юк, бер авылда да. Әлбәттә юк. 16 гасырның 1539 елларында барлыкка килгән авылның үзенә генә хас тарихи урыннары, вакыйгалары бихисап. Тапшыру барышында без аларга тукталырбыз. Дөресрәге, авыл халкы үзе күрсәтер, сөйләр. Элегелектән безнең авыл дан тоткан авыл бу Бәрәскә дигән авыл. Менә сугыш вакытында егет, сугыш шартыннан соң безнең бу Бәрәскә колхозы миллионер колхозы. Bir хатын кыз дитәкләрендә. Шуны миллионер колхозы безгә ашып куенда электр станция кырып бирделәр. Зурда байда Аллага шөкер. Шигә дә бай, нигә дә бай, шигә тырышалар. Ölüp Allah'a. Авылның башлану тарихы 1500 еллардан дип килә. Менә ул бәлки алданрак та булгандыр. Моны каберлек зиратларда ташлардан шулай чыгарып 1500-дән дип язылган. Таш мәчетләр салырга ярый дигән указ булганнан соң бездә Казандагы Мәрҗани мәчете белән берлектә һәм безнең авылыбызда шул бер чорда 1769 елда безнең авылыбызда таш мәчет салына. Ул Казан арты авылларында 4 мәчет ул. Шул мәчетләрнең берсе безнең авылда, аның авылыбызның
Ибрахим бай, авылыбызның бер байы, шул вакытта үз акчасына салдырып тора. Менә шуның белән истәлекле авылларга керә инде. Гасырлар аша күчкән тарих битләренә шушы авыл биргән шәхесләрнең исемнәре дә теркәлә. Бу төбәкне танытуда аларның өлеше зур. Ул сәнгать өлкәсендә бигрәк тә күп инде безнең шундый шәхесләребез. Безнең төп авыл нидән Марсел Хакимович Сәлимҗановның әтисе, менә Хаким абый тумышы белән шушы Бәрәскә авылыннан. Шуннан соң үзебезнең авылда туып үскән кеше Марсел абый Җаппаров, менә Бәрәскә авылында туган, үскән, әтисе Марсел абыйның шушы Эшкәтә дигән авылыбыз бар, шунда хуҗалык җитәкчесе булып эшләгән Марсел абый Җаппаровның. Һәм инде Рафкат абый Бикчәнтәев, менә ул безнең авылда туып үскән кеше. Аның улы Фәрит инде безнең авылдаш дип һәм бер-беребезне бик аралашып, хөрмәтләшеп шулай яшибез. Гысман абый Әхмәтҗанов, Зөлфира Пазарипова, Илдар Хайруллинның атасы Бәрәскәдә туган. Дөрес, шәхесләребез белән горурланабыз. Тик бүген күбрәк сүзебез туган нигезләренә тугры калган. Авылларын яратып, аны үз хезмәтләре, яшәешләре белән үстергән гади халык турында. Ленин хуҗалыгы сугыш арты елларында да аның тарихы бар. Ленин хуҗалыгы дигән анда безнең Касыймов Рауза апай дигән шундый сугыш елларында колхоз председателе булган ул. Менә сугыш арты елларында да бик безнең 50нче елларда Мәскәүдә выставкаларга хәтле барганнар безнең игенчелек буенча аның Ленин исемендә колхоз дигән шундый даны бар. Халкыбыз инде бик эшчән, тырыш шундый халык. Бүген көндә авылда яшәгән кешеләр арасында бөтен кешедә эшлим дигән кешегә эш бар. Нәселле терлек заводы дигән статусыбыз бар. 3000 баш мөгезле терлек тотабыз без хуҗалыкта. Шуның 1000 сыер. Иң основной, иң күп кешебез инде терлекчелектә эшли, сыер савучыларыбыз, шул терлекчелектә азык көтүче механизаторларыбыз. Җиде сыер фермабыз бар. Шуннан 2 родильный сугалты фермасы белән, шуннан тагы бозаулар өчен фермалар бар инде безнең. Менә бүгенге көндә мөмкинлек бар инде зарплата бирергә дә. Сөт җитештерүчелектә безнең инде бүгенге көндә 18 тонна сөт җитештерәбез. Ну, кыш айларында безнең күбрәк 22-23 тонна сөт була безнең. Терлекче хезмәте инде бер каяда җиңел түгел, эш бар әле дип сөенәбез инде бездә. Зарплаталар әйбәт. Biz Allah'a şükür bek ne yaşayız, bek mutlu yaşayız, bek kanaat bu tırmıştan. Sıpırganı jaratalar, nitkenni jaratmaylar, kısqırıp siyeşkenni jaratmaylar. Soğuganda da mine şıpırtqaran edip gelen savsangına şolay. İşler jingel, salamlarını kırtıp bireler, ınını kırtıp bireler, sıyırlarını çiz tartıp savasığına indi. Allah'a şükür bek yaratama oğlumnu, mine malayım kaldı, ikinci malayım şoför bulup işley, erim de şoför bulup işley. Üzüm şuşa avulnıqı yaşa yaşap yatağız indi. Bunlar indi terlikçilik bolgan жердә ул игенчелексез була алмый. Шулай безнең bütün mexanizatorlarыбыз, şoförlarыбыз игенчелектә эшлиләр. Әйткәнемчә, җигелеп эшли торган безнең 250 колхозчы кешебез бар. Эшләргә бөтен мөмкинлекләр бар. Киләчәктә дә шулай дәвам итсен иде дип телисе килә. Менә бездән соң да килгән буыннар, яшьләр, авылыбыз таралмасын, шулай иттереп алга гел алга барсын иде дип. Һәм шуны да ассызыклап әйтергә кирәк, бүгенге вакытта ул бик мөһим проблемаларның берсе. Язгы кыр эшләре булсын, урак өстендә булсын, бездә бер генә бер читтән килгән бер генә бер кеше дә юк. Бөтенесен үзебезнең механизаторлар, үзебезнең комбайнерлар, үзебезнең кешеләр белән без бу эшләрне матур итеп, тырышып башкарып чыга алабыз. Авылда эш кызган вакыт, урак өсте. Әле минем комбайн йөртеп караганым юк. Хәзер шуны эшләп карыйбыз. Киттек. Бик авырмы комбайнны йөртүе? Шулай гына? Биектә утырасың икән бу искиткеч. Кыр карабы дип аталучы комбайнга менеп утыруга горурлык хисе уянды миндә. Шушы зур җаваплы эштә хезмәт иткән егетләрдән ак көнләшү белән көнләштем.
Алар җиргә чәчелгән муллыкның бер бөртеген дә калдырмый җыярга тырышалар. Икмәк кадерен беләләр. Билгеле, минем максат комбайн йөртергә өйрәнү түгел, шушы батыр егетләребез белән аралашу, аларның фикерләрен сезгә җиткерү иде. Күп еллар эшлисезме? Минем өчен инде бу 25-нче урак инде. Башта 3 ел Нива комбайнда эшләдем мин. Аннан 20 ел Дон комбайнында, менә монысында 2нче ел. 12 ел инде улым белән эшлим. Менә быел басулар ничек? Быел уңыш искитмәле бик әйбәт инде. Белгәнем буенча мин белән 97-нче елда бик ашлык әйбәт булган. Быел менә язгы культуралар тоже искитмәле шәһәр әйбәт, арпалар шәһәрле булган. Әле бидайга ирешмәдек үзем, менә арпа кырында эшлибез инде, бик әйбәт. Гектарының контрольны алабыз, 40-50 ситмеш чыккан басулар бар шулай. Шын җир кешеләре, хезмәтләреннән тәм табып эшләүче һәм яшәүче егетләр белән озак аралаша алмадык. Урак өсте. Иң мөһиме, аларның хезмәтләрен хөрмәтләп, бәяләп торалар. Күркәм күренеш. Халкы хезмәт сөючән, тырыш халык инде бигрәк тә әйтәсе килә җиргә беркетелгән дип, инде бездә нефттә, газда һәм башка төрле казылма байлыкларда чыкмый, тип тормыш чыганагы безнең җиребез. Шул җирдә иген игеп, иген үстереп, маллар асрап тормыш итә халкыбыз. Без Татарстанның Әтнә районында рәхәтләнеп тырыш, үҗәт авыл халкы белән аралашып, кылган гамәлләрен барлап йөрибез. Ленин исемендәге күмәк хуҗалыкка 3 авыл керә: Түбән Бәрәскә, Бәрәзә һәм Өшкәтә. Хәзер без Бәрәзәдә. Иң эшчән халыклар авылда кала. Һәм инде алар һәрберсе безнең күмәк хуҗалыгыбызда күбрәк көч куялар. Аларның хәзер безнең яшәү шартлары дип әйтик инде, хезмәт хаклары да бик әйбәт, яшәү шартлары да көннән-көн яхшыра. Авылда 2006 елда менә шушы социаль үзәк сафка басты. Безнең монда урнашкан мәктәп, балалар бакчасы, фельдшер-акушерлык пункты, авыл китапханәсе, мәдәният йорты урнашкан. Бәрәзә мәктәбенең музеена да кагылдык. Аның диварларындагы халык мәкаленә күз төште. Хәтердән башка йолалар, тәрбиядән башка рухи хәзинәдән башка шәхес, шәхестән башка халык тарихсыз. Музейда бұрынғы заманны өйрәнеп була инде. Чөнки монда безнең тарихыбыз. Мәсәлән, менә бу йорт җиһазына карап үтик. Аны безнең Бәрәзә остасы эшләгән. Ул җиһаз безнең Казан байында торган. Дулкынлана ата-бабаларының шөгыле яшәеше хакында сөйләде Гүзәл. Бәрәзә әле чыпта сугу белән дә танылган булган икән. Гомумән, кул эшләренә һәвәс Әтнә ягы. Тәскир апа, менә авылыңа бик яратасың ахыры. Авылыңа багышлап шигырьләр дә язасың икән. Авылны бик яратам, бик күңелле авылда. Шунда тудым, шунда үстем, шунда бөтен газабым, шунда бөтен рәхәтем. Һәм син шул хакта шигырьләр язасың. Шул хакта шигырьләр дә язам, минем шигырьләрем бик күп. Безгә дә берәр шигыреңне укып китсәң. Авыл турындагысын карыйм әле. Арысаң да туган йорт, талчыксаң да туган йорт, хәлдән тайып егылсаң да терәк бит ул туган йорт. Туган йортым, үз илем, үз илемдә үз динем, үз илемдә үз динемдә узсын иде гомерем. Менә шулай кул эшләре белән дә шөгыльләнәсез икән. Менә кайчан эшлисез буларны? Минем бер эшем дә юк башка. Ничә бала тәрбияләп үстердегез? 2 кыз үстердек, 2 ынагым бар, 3 ыныкчыгым бар, Аллага шөкер. Кияүләрем бар. Мин бик бәхетле әби бүгенге көндә. Бәрәзәдә без 95 яшьлек Разыя апаның да хәлен белеп чыктык. Бит нәкъ менә шул ак әбиләребез хәйр фатихасы йөртә безне. Яшьләр бәхетле булсын, тәүфыйклы булсын. Әтнә ягында узган сәяхәтебездә үзләренең бәхетле тормышта яшәүләренә шөкер кылучылар күп булды. Димәк, монда халык булганына куанып яши белә. Бәрәзә авылы буйлап йөрибез. Көн кичкә авыша. Капка төбенә җыелган халык яңалыклар белән уртаклаша ахыры. Без дә аларга кушылырга булдык. Баксаң, бу бер гаилә икән. Туганнан бери тушу авылда үстем, тушу авылга кияүгә килдем. 5 бала үстердем. Берсе Дубязда яши. 4-се тушу
Üstüsü toşu avulda yaşay. Birisi Bereskede. Min bik bәхетле Allah'ın bilgenine şükür. Balalarım bik eybet, ciyinisi olgan, bulgan. Bir bitime kızıllık getirgenler yok. Ciyinisi tırışıp şu halde maqtalıp kolxozda neçe yıllar boyu gramutalar alıp şoytып işleyler. En iyisiga bik rahmetliydi, akıllı, tertipli, mihribanlı bulığız deydi. Bik eybet yaşayız Allah'a şükür. Tırmış iptaşım bile 2 bala üstüremiz. Avulunu bik yaratam, havaları da rahat, irkin. Бар bütün hizmetim көп болса да işi de bik yaratıp işleyeyim. Бар hizmetimde avulunun. Doğanları birge tatlı yaşayıp жатабыз енді. İşlerini birge işlep, beyrimlerde birge жиылып. Bunda негізге балалар әби тәрбиесінде өсе әненің сөздерін тыңлайлар. Келешекте өз тұрмышымны ауыл белән бәйләргә телим. Авылда минем тип нигезем, әтием, әнием, әбием. Менә шулай итеп яшәргә үзе бер гомер. Бу сүзләрне яшьләр теленнән ишетү күңелгә рәхәт хис истей. Бит авылда аларга яхшы шартлар тудырылган. Ташлама туган авылыңа, сөенеп хезмәт ит, рәхәтләнеп яшәгенә. Жұрт салып, тізей башлағанда анда материал, техникасынан, материалынан біз аларға көпмедір материалны бушлай береміз. Хам енді ішлей башлаған вақытта 500 мыңға қадар енді ақчалата ярдәм итәбез. Тағы кеңешлер белән, эшләр белән, хам енді аны һәр еш эшли торган механизатор булсын, ул терлекчелеккә килгән кеше булсын, без аны күз угында тотарга тырышабыз. Шунсыз мөмкин дә түгел. Авылда яшьләр күп, бер урам булып яшәүче гаиләләр дә бар. Әнә Бәрәскәдәге Хакимуллиннарны гына алыйк. Рәйсә апаның 3 улы төп йортларыннан ерак китмәгән. Күңелемдә минем сөенеч кенә. Мин Ходай Тәгаләгә чикләмә күлемдә рәхмәтле булсын дип, мин Ходай Тәгаләгә бик риза булып, балаларыма кадер хөрмәт теләп, иемдә дә шайтып утырам. Менә шушы малай белән бергә гомер итәбез, кешесе белән. Менә алар икесе бергә. Булары улы малайлар. Күршеләр булып яшибез, 2 җыр аркылы гына энекәшләр, аннан тагы 2 җыр аркылы әниләр тип җыр. Көн сайын бергә инде, дөресен әйткәндә. Беренчедән шунда уйнап, шунда үскән җир якынрак була инде. Әти, әни фикере булгач, шуның белән эшләнә бөтен эш. Бөтенебез дә шулай инде. Мен бу җыел утырып үзе бер бәхет инде. Biz bizning avulda yaşayız. Мен алса икенче тагын бер бәхет. Туган нигездә. Балалар бәхет. Бөтен нәрсә бәхет. Үз кызым булгасын бәхетле булмыйсың инде. Балаларын улайган көндә дә, картлайган көндә дә, гомер буйларына да рәхәтле булып, бәхетле булып, балаларның куанычын күреп яшәргә насыйп итсен, Аллаһ Тәгаләм дип теләп кенә утырам мин. Әнкәй мине таңда уят әле, уяткандай малай шағымда, шиде тұрған яремне алып, от кетерге барам тағында. Рәйсә апаның теләкләренә кушылып юлыбызны дәвам иттек. Менә шундый михрибанлы балалар тәрбияләнә шул безнең татар гаиләләрендә. Ничек кенә булмасын, тәрбия ягыннан авыл мөхите отышлырактыр. Шундый уйлар белән Бәрәскә мәктәбенә килдек. Җәйге ял вакыты. Укучылар кайсысы бакчада эшли, кайсысы бәйрәмгә әзерләнә, без дә кушылдык. Яраткан чәчәкләрем ромашка, мәк чәчәге һәм лилияләр. Авылда инде ул мәктәп булу, үзе үк зур авылның горурлыгы, авылның киләчәге. Димәк, авыл бетми. Шушы мәктәптә инде безнең авылның балалары һәм укытучыларыбыз да үзебезнеке. Җыелганда халык гармун сайлый бер егет, бусы түгел тегесе шәп киңәш бирә бер бабай. Яле улымыздыр әле сарманны уйна давай. Безнең мәктәп бик тыгыз элемтәдә тора, Галиәскәр Камал театры белән. Бәрәскә урта мәктәбе укучылары 2 тапкыр инде Галиәскәр Камал театрының кеше залында театр белән чыгыш ясап кайттык. Әлбәттә, бик күп көч куйды инде Найлапа Гараева безнең балаларыбызны өйрәтүгә. Безнең үзебездә дә инде 10 елдан артык драма түгәрәк эшләп килә. Театр дигәннән Түбән Бәрәскә авылы мәдәният йортына узарга вакыттыр мөгаен. Авылның иң биек урынына урнашкан мәхәббәт бина әллә кайлардан үзенә тартып тора. Ә сәхнәдә әлбәттә спектакльгә әзерлек бара. Буявы иннән. Алга
Biz Allah'a deyip biz Allah'a tamam barabız. Allah'a barırğa kuşkan deyip bizge lili babamız. Bu medeniyet yurtının urnu da şundaydır. Mında işlevi de rahat, yaşavi de rahat. Bu sahnede konsert koyabız, spektakl koyabız deyip aytmayбыз biz. Biz mында yaşayбыз. Шушындай мотор мәхәббәт бинабыз булганга, хуҗаларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә минем иптәшем шушы колхозда бригадир булып эшләде. Мин сыер саудым. Өйдә инде эшләр бер төрле барганда, хайваннар, һәммәбез өйдә вакытта инде балалар, чагалар белән чыгып китәбез инде менә шулай клубларга, ветераннар хорунларында катнашабыз, концертларда катнашабыз, театрлар өйрәнәбез. Аннан соң безнең мәктәбебездә тренажерный залда эшләяле, аңарда барабыз. Картаймауның мәгънәсе шундадыр дим. Бәхет бер шигырьдә әйтеп китим әле. Бәхет нәрсә ул дисәгез, бәхет бит ул җиргә килүдә. Тырыр урның булу, туган телең булу, һәр көн кояш нурын күрүдә. Бәхетләрнең иң зурысыдыр ыныгыңны кулга алуда. Балдан татлы ыныгыңны сиеп, бәхет шәфкать нуры бирүдә. Кысып аны сөюдә. Аллаға шүкір, менә біздің мәчетебіз де якын мына. Шунлыктан менә біздің балаларыбыз әхлаклы, мехрибанлы, шәфкатлы булып үссен өчен без еш кына мәчеткә дә экскурсиялар ясыйбыз. Алар менә дуалар өйрәнәләр. Аъузу биллахи минаш шайтанир раджим. Аллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид, лам юлад, лам якун лаху куфуан ахад. Амин. Алхамдулиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Балаларыбыз менә атнага 2 көн тәрбиячеләр балалар белән шулай кечкенәләр группасы белән дә, зурлар группасында да шундый балаларга әхлак тәрбиясе бирү максатыннан шундый түгәрәк түгел инде ул, шундый чаралар үткәрәбез инде без. Әбием, әбекәем, кояш кебек күңелен, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерен. Шундый матурлыкны калдырып китүе җиңел түгел. Тик әле безнең бу авыл буйлап сәяхәтебез дәвам итә. Татар халкы гомер-гомергә үзенең йорт җирләрен карап, бизәп яши белгән. Хәзер без менә шушы бер затлы йортта халкыбызның милли ризыгын әзерләячәкбез. Безнең якларда татар халкының милли ризыгы булган гөбәдияне яратып пешерәләр. Гөбәдиянең тышлыгы өчен ын, 25 грамм тирәсе чүпрә, ярты стакан сөт, ярты стакан сыйык май, ярты стакан су, йомырка, әз генә тутыз салабыз и ярты стакан шикәр кымы. Эшлеге өчен стакан ярым диге, 1 стакан вак җимеш, кырт, песок, 5 күкәй һәм сыер мая алына. Хәзер бәлешнең тышлыгын ясыйбыз. Гөбәдия камырын никадәр юқарак итсән, ул шул кадәр тәмлерәк була. Сыйык май белән табаны майлыйбыз. Һәм камырны җәябыз табага. Табаны төбет күмелерлек итеп кырт салабыз. Кыртның үзен эшләгәне әйбәтрәк, тәмлерәк була. Иремчек, кефир кушып, песок салып, духовкага атасың, и шунда үзе җайлап кына үзе була. Бүрттерелгәндеге белән йеземне бергә бутыйбыз. Әзерләгәндегенә кырт өстенә салабыз тигезләп. Диге өстенә 5 күкәй уып салабыз. Иремнең әбисе авылда данлыклы пешекче иде. Мин ризыкларны аннан пешергә өйрәндем. Әби пешергән ризыкларны бүген дә искә алалар. Аның кабартмалары ашап туйгысыз була иде. Гөбәдиягә сыер мае сибәбез. Аны без 15 кашык тирәсе сибәргә кирәк. Гөбәдия элегелектән затлы ризыклардан саналган. Аны бары кран ашларына гына пешергәннәр. Хәзер инде гөбәдиягә шикәр кымы салабыз. Аны мин 3 тирәсе салам, ул ярты стакан чамасы була. Бәлешнең өстен ясыйбыз. Камыр тигез матур булып күперсен өчен чәнечке белән тишкәләп чыгабыз. Бәлешне өстен майлыйбыз.
Өстенә бәлешебез матур булып килсен өчен он, шикәр һәм майдан ясалган уалчык сибәбез. Бәдиябез әзер. Хәзер 30-35 минутка мишкә табыз. Халкыбызның гырыф-гадәтләрен саклаучы милли ризыкларыбыз һәр вакыт табын түрендә булсын. Халкыма иминлек, бәхет, шатлык телим. Киләчәктә менә шулай итеп ата-бабалардан, аларның әниләре сакланып, бөтен халык белән сакланып килгән хуҗалык шулай ничек яшәгән, матур итеп менә яшәсә дип телим. Иң беренче теләк шул инде. Бәхетне һәркем үзенчә аңлаган, таныган кебек теләкләр дә төрле. Иң мөһиме, гамәлләребез, ниятләребезнең изгеләре тормышка ашсын, халкым моңа лаек.